Hürmetli milletdaşlarımız, bizim Tatar halkı bilen Мәскәүдә инде uzak yıllar Rüstem abi, Naim Aliyev bik matur işler başkarar. Aның әле күптән түгел генә 60 яшьлек юбилейлары да булып үтте. Менә шуның өчен без аны тәбриклисебез дә килә бүген. Һәм безнең әле мусульманнар дини җәмгыяте исеменнән аларга бер рәхмәт хатыбыз бар. Благодарность Рустам Фаизовичу Ималиеву, президенту Национального конгресса татар и тюркских народов, за сохранение и развитие культурных и традиционных духовно-нравственных ценностей ислама среди татарского и тюркских народов, укрепление межнационального диалога в Москве в связи с 60-летним юбилеем deyip, менә сезгә менә шул иң мөбарәк көннәрдә менә хәзрәтләр алдында менә шундый бер рәхмәт хаты. Бу менә хаҗдан килгән тәсбих, сиңа яхшы гына укып торырга. Рәхмәт мондай миңа хат өчен мин бөтен кешегә 30 ел дип сөйләйдем бит. Нәрсә эшләргә хәзер? Ярар инде. Ярар. Сезгә бик зур рәхмәт. Менә монда Мәскәү зур шәһәр, 10 миллион тора. Мәскәүнең үз монда инде центрда җыелып, татарча бергәләп сөйләшеп, менә монда татарлар Пенза, Мордовия, Нижга, бөтен татарлар булай җыелып, татарча үз телдә сөйләшеп, әле мусульманча намазлар бергә укып монда. Шулай итеп, конечно, бу бик шат, бик яхшы безгә чара булды инде. Сез монда бездә күршедә генә. Күршедә генә сезнең яшәр кирендә сездән сорайбыз, сез безгә бер ишә ел әйтәсез, үзем киләм дип. Иншалла. Берәр килеп менә сезнең җегетләр безгә килә инде. Илнур хәзрәтне безне бик җараталар, ул бик ашыкмаенча иркен сөйләй. Ondan sonra sorular күп бирәләр, бөтенесенә инде менә шундый ул сөйләшеп безгә инде аңлатып, фикерләрен, хисләрен сөйләп, шулай итеп бик яхшы безнең шундый чаралар үтә. Менә безнең җылдан җыл менә яшьләр арасында намазга җөреп, ифтарлар турып, ифтар тотып инде кеше күбәя. Безнең тагын яшьләр бар, беренче, икенче курсында шулар белән әле минем уйлаганча менә мин бүген уйладым, әзрәк без эш алып барабыз, да? Менә, значит, менә бүген безнең 15нче ифтар без ел үткәрәбез инде, аксакаллар белән дә, клублар белән безнең инде шуңар инде менә без бер сезнең белән эшләйбез. Без Луганский белән дә сезнең кебек тоже менә безнең элемтә бар, алар белән аралашабыз. Шулай итеп безнең менә шундый бик илдә хәзер шундый мәшәкатьлерәк катлаулы вакытлар бит инде дә. Менә шундый катлаулы вакытта менә мондай бөтен Россия татарлар җыелып, намаз укып, дугалар укып, ифтар бергә үткәреп, аның дәрәҗәсе, мәгънәсе, хисе үсә. Шулай бит инде. Ул икенчеләй менә ул хәзер ифтар без аны кабул итәбез, значит, шундый Россиянең ниләре булгач инде мәшәкатьләре. Укыган дугалар, ифтарлар, Алла бирсә, Алла Тәгалә кабул итсен. Рәхмәт сезгә. Ярый, бик зур рәхмәт. Менә тагын бер тапкыр әйтәм, сезне күрүебезгә без бик шатбыз. Шуны да әйтим, без сезнең арагызда да бәлкем бигрәк тә төрле эшләрне булдыра торган кешеләр, шәхесләр бардыр. Бәлкем сез дә бераз үзегез дә мөрәҗәгать итсәгез, бәлки безнең эшкә дә ярарлы кешеләр бардыр арагызда диясем килә инде. Сезнең бит төрле специалистларыгыз бардыр. Безгә дә бит төрле кешеләр кирәк эшләребездә. Кем бер эш эзләп йөри торгандыр әле, кая икән дип. Әгәр дә сез булдыра торган юнәлештәр булса, без буларны да менә карарга әзербез. Чөнки эшләр арта бара хәзер, төрле юнәлешләр нитә бара, яңадан туып бара. Шуңа күрә белгечләр кирәк безгә. Менә теге укытучылар да, безнең башка төрле юнәлештәрдә инде мин монда хәзер барсын да әйтеп тормыйм инде сезгә. Сез менә шуны да истә тотыгыз әле. Үз арада менә мин сөйләшкән идем. Монда сезнең сәләт мәктәбендә йөргән кешеләр бармы икән булса? Сәләттә катнашканнар юкмы Казанда? Менә әйе, бит безнең менә Җәүдәт абый Сулейманов сәләт проектын башлап, аннан 20 меңләп инде артык кеше чыкты бит тоже менә бик
Şunday buldıqlı yaşlar. Şuna göre mınday kişiler kirek. Bizge bir hazret aytaydı, Ulyanskida Söben hazret. Tege komünistler ateizm vakıtından soň biz avullarda, şäherlerde musulmanlarni qar çistartıp, qar içinden jilek izlegen şekilde izlep geliydik bildir. Tege ava sinde kilinde meşitke, sinde kil, kişi yok edidir. Qar içinden jilek izlegen şekilde. Ve şunu şekilde sizin aranızda belki ellen indi buldıqlı kişiler vardı. Biz bilmiyoruz. Siz özünüzde kilmeysiz, özünüzde sileşmeysiz, söz başlamayız. Ve şuna göre muamele kılırga kirek, aralaşırga kirek. Dürüst aytamın Rüstem abi. Özara sileşip, mana kengeşleriniz bilen kilirge kirek. Bizim Tatarның akıllı ile namazılmasın diye nege aytkanını bilesiz misin? Bizim akıl nege irtenip tuyuluğu. Çünkü biz tege başta işleybiz işini. İştegenler sonra ana buluybiz, işte bulay buldu iken deyip. Kengeşmeybiz de bir gün bilemde. Tege alganda özüm de aldım, satırga eti kirek deyip etken deyibirse. Mina şuna göre biz de şulay. Biz özümüz bulduk deyip bütün jirge özümüz şertip tırışabız, ehali bizden kilmeyi. Ama kurşu dinlerde, bigraktan Yahudilerde, Hristiyanlarda da Allah özlerinin din ehilleri bilen de barıp kengeşeler. Mina bütün meselede şulay işlesek yarayım iken, bulay işlesek yarayım iken, nişik iken bizden dinimizde deyip. Biz bir aleyhisselamıyız. Biz özümüz bilemiz şekilli bilen, şaldır, paldır, baramızda, anları barıp, mangayın bilen, berilerde, anları indi, uyli başta, mine, şotu benim ne получается, Hazret, mine, sana sadaka, ukayla iş gitsin eli. Allah iş gitmiyor, başını işlemeyiz. İşte iş getirgetti inşallah. Başını işlete başlasan, iş gite. Onun için uylar gayrı ilerlerge kirek. Şuna göre yarın ben size gidirmeleri kumak kalay bulsa bir ayrım söyleşiriz. Bir şapız mübarek bulsun. Allah Teala tilegen izgi maksatlarınızga eriştirsin. Mine şulay özü bizning izini yo'qotmishi, Tatar ekanligingizni, musulmon ekanligingizni bilib, mine shunda keluvingizga sizga bek zo'r rahmat. Demak, siz hali mine yo'qolgan kishilar tugul. Mine maşallah, hali qiblag'izni yo'qotmagansiz. Sizning qiblag'iz bor kishilarsiz. Qiblasi bor kishi, ol bu dunyoda yo'lni topa oldi. Mine kishi qiblasini yo'qotsa, ol vaqtda endi bu kishiga bek qiyin bu dunyoda. Şuna göre Allah Teala tevfik, hidayet versin, hayırlı ömürler versin. Bizning ишикләр sizge her vakit açık. Bizning yırtığız, sizning yırtığız. Mana kilip turig'iz. Mana şuna göre şatlık bilen görüşüge nasip bulsun. Bir dua kılabız. Rabbena غفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين الله أكبر.